Бүгін Татар информат бұғат үзәгінде біз 13-ші тапқыр үткәрілуші Дулқыннар Республика балалар ижаты бәйгесі турында сөйлешебіз. Біздің бүгінгі қонақларыбыз Алсу Хафиз, Идil Яштар үзәгі жетекшісі, ол Дулқыннар Республика көлем бәйгесінің ұйыштыру комитеті рейсі. Рәмиля Сахабиддинова, Дулқыннар Республика көлем бәйгесінің нәфис сөз номинациясының жюри ағзасы, һәм Яңа ғасыр телеканалы балалар һәм яшьләр редакциясы директоры. Һәм Азат Кәримов, Республика Күләм бу бәйгенең 2009 елгы гран-при иясе. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде беренче сорау сезгә булыр, Алсу. Быелгы бәйгенең үзенчәлекләре турында сөйләп китегез. Быел без бу бәйгене Идел яшьләр үзәге һәм яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы 13-нче тапкыр үткәрәбез. Билгеле булганча, бу бәйге ел сайын халкыбызның бер танылган шәхесенә багышлыйбыз. Юбилейна туры китереп, быел безнең Әлфия Авзалованың тууына 85 ел тулды. Шуңа күрә без бу бәйгене быел Әлфия Авзаловага багышларга булдык. Безнең балалар, катнашучы балалар һәм яшьләр Әлфия Авзалованың җырларын башкарачак. Оркестрлар инде аның аранжировкасын тәкъдим итәчәк. Нәфис сүз номинациясендә катнашучылар Әлфия апаның җырларын шигырь итеп сөйләрләр. Шулай ук безнең тагын рәсем номинациясе дә бар. Бу инде ничек дип әйтим, билгеледер инде, бу номинацияга күбесенчә Әлфия апаның портретлары килгән иде. Анда Әлфия апа төрле образларда, нидинегдә анда күреп булмый. Һәм сүз уңайыннан шуны әйтәсем килә, рәсем номинациясының безнең нәтиҗәләре инде билгеле, һәм бу номинациядагы җиңүчеләрне без безнең рәсми сайтта урнаштырдык. Бу номинациянең җиңүчеләре билгеле, калган 3 номинациянең җиңүчеләрен без 16 мартта узачак гала концертта ачыкларбыз, Алла бирсә. Алсу, быел бәйгедә ничә кеше катнашты? Һәм алар кайдан күбесенчә? Быел без 1000дән артык ариза кабул иттек. Күбесе Татарстан, Казан. Иң актив районнарыбызның берсе ул Саба, ул ел сайын Саба булып тора. Ул һәрбер номинациядә Сабадан килгән гаризалар бар безнең. Шулай ук Арча һәм Яшел Үзәндә актив катнашты быел. Шуны да әйтәсем килә. Бу бәйгегә әкренләп безнең чит төбәкләрдән дә катнашучылар кирип бара. Мәсәлән, былтыр безнең Башкортстаннан килгән заявкалар бар иде. Быел Башкортстанга тагын Удмуртия һәм Мари Элдан катнашучылар өстәлде. Димәк, ул республика күләм бәйгесе дип аталса да, чит төбәкләрдән дә татар балалары катнашалар. Шулай булып чыга. Әйе, катнаша, һәм без инде менә республика кызларыннан чыгарга дип уйлыйбыз киләсе елларда. Киләсе елда ул бөтен Россия булачакмы, әллә дөнья күләм дәрәҗәдә булачак? Күз күрер. Һәм тагын бер сорау, менә Сабадлар актив дип әйттегез. Теге яки бу төбәкнең активлыгы нәрсә белән бәйле? Сез үзегез нәрсә белән аңлатасыз? Әйе, мөмкин, Рәмил. Бу сорауга мин җавап бирсәм, ярыймы? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Без бик шатбыз сезне күрергә, мин бик шатмын. Әлбәттә, менә шушы Дулкыннар бәйгесендә безнең актив районнар бар һәм бу аларның активлыгы нәрсәдән чагыла дигән сорауга мин булай дип җавап бирер идем. Алар һәрбер номинациядә катнашалар. Нәфис сүз номинациясында да алар активлык күрсәтәләр. Шулай ук җыр, вокал һәм шулай ук халык уен коралларында да уйнап, шундый конкурсларда катнашалар. Әлбәттә, инде менә бу кайбер районнарның активлыгын без инде бик шатланабыз аларның актив булуларына. Һәм менә безнең хәзер ерак районнарда безгә бик еш киләләр, Лениногорскидан, менә аларында алар актив дип әйтеп китәргә мөмкин, һәм алар актив, чөнки мин ничә еллар дәвамында хәзер жюрida эшлим, һәм гала концертны оештыруда да актив катнашам. Менә минем зур рәхмәт әйтәсем килә Лениногорскидан, ерак районнардан килгән балаларны алып килүче укытучыларга һәм җитәкчеләргә. Рәмилә, менә бу бәйге балаларга нәрсә бирә, алга таба? Әлбәттә, менә бу бәйгедә катнашу бик җиңелләрдән түгел. Чөнки шәхесләрнең иҗатын өйрәнү, шәхесләрнең аларның рәсемгә төшерү аларны беренчедән, аннары соң
Менә кайбер шәхесләр бар, аларны рәсемгә дә төшерергә уңайлы, аларның әсәрләре күп була, әйме алар турында бик күп төшергәннәр, фильмнар да бар, бик күп китаплар да бар. Ләкин менә Идел яшьләр оешмасыны оештырган һәм алар бик күп шәхесләрнең балалар һәм без үзебездә бик күпләр белми татар халкы. Менә алар аны тирәннән тартып чыгаралар шушы шәхесләрне һәм балалар, укытучылар кайбер вакытны безгә дә без менә кайбер шәхес буенча таба алмадык бит материалны. Каян табыйсың без аны, ничек табыйк дип әйтәләр. Менә ул шулай ук җырлар мәсьәләсендә дә әйтик, менә кайбер безнең татар халкының шундый зыялылары бар. Алар турында мәгълүмат аз, ләкин аны мәсәлән әзерләндерү өчен Идел яшьләр үзәге сайт, аларның сайтлары бар. Сайтыннан җырларны мөмкин табырга әйме. Кайбер вакытны шундый нәфис сүз буенча катнашучылар күп була, чөнки материал бик күп табалар әйме. Кайбер вакытны җырлар буенча бик күп була. Менә минем үземнең кайсыдыр бер елны иң күп нәфис сүз стасында катнашканнар иде, нәфис сүз номинациясендә. Анда безнең 300-гә якын баланы без тыңлаган идек. Әлбәттә, менә бу дулкыннар бәйгесендә катнашу үзе бер җиңел булмаса да, безнең татар халкының шундый зыялыларын, шәхесләрен пропагандалауга бу бик зур адым, һәм Идел яшьләр оешмасы бүгенге көндә бик актив эш алып бара, һәм мин аларга афәрин генә дип әйтәсем кала. Киләчәктә дә шушы балалар өчен менә шундый бәйгеләр оештырып, үзебезнең татар телен саклауда һәм пропагандалауда бик зур эш, чөнки алар инде әлбәттә мактанып йөрмиләр, без татар телен саклыйбыз, без татар телен өчен шулай эшлибез дип. Алар менә үзләренең эшләре белән күрсәтәләр, безнең үзебезнең милләтебезнең кайгыртучылары алар Идел яшьләр оешмасы. Рәхмәт. Азат, сезгә дә сорау. Сез 2009 елда Гран-при алгансыз. Әлеге бәйгедә алга таба менә сезнең иҗади үсештә нинди дә булса этәргеч булдымы бу бәйгедә катнашу? Нәкъ шулай, 2009 елда әлеге бәйге ул Фәнис Абый Яруллинның иҗатына багышланган иде. Рәмил апа әйтеп киткәнчә, чынлап та Фәнис абыйның иҗатын яхшылап өйрәнергә туры килде. Ул ел әле ул теге гади генә конкурс түгел, әле ул мөнәҗәтләргә багышланган конкурс иде. Репертуарда бер мөнәҗәт табарга тиеш. Әлеге мөнәҗәт минем репертуарда юк иде, халык җырларыннан тыш, озын уеллардан тыш, арамайлардан тыш, миңа яфраклар җирдә кыйла ди торган бер мөнәҗәт өйрәнергә туры килде. Әлеге жанр белән таныштым үземә. Әнә шул беренче яңалык булды һәм үзебезнең мөнәҗәт дөньялары белән күп мөнәҗәтләр арасыннан шуны сайлап алдык, әлбәттә укытучыбыз белән. Һәм нәрсә әйтәсе килә инде, һәрбер бәйге ул күп дуслар бирә, күп танышулар бирә. Һәрвакыт алга таба эшләргә, иҗатка тәргиш бирә торган бер гран-при иясе булгачтан тагын да зур этәргечләр бирә. Рәхмәт инде сезгә дип әйтәсе килә. Шушы мөмкинчелек булмаган иде, әлбәттә, әлеге рәхмәтләрне әйтү мөмкинчелеге менә хәзер инде Татарстан күләм шу рәхмәт әйтү мөмкинчелеге бар. Һәм нәрсә, алга таба калган конкурсларга, башка бәйгеләргә, фестивальләргә катнашырга тәргеш булды. Аннарысын татар моңы, дуслык моңы, йолдызлык, хәлфия абзагы һәм шушы Дулкыннарда старт алдым дип әйтәсез. Дулкыннарда старт алдык дип әйтәсе килә. Ул вакыт Алабуга мәдәният сәнгать күллияте студенты идем мин, һәм Алабуга мәдәният сәнгать исеменнән чыгыш ясадык. Аннарысын ел сайын әлеге конкурсны, әлеге бәйгене күзәтеп барга тырышабыз. Менә әйтеп киткәнчә, Рәмил ханым әйтеп киткәнчә, әлеге бәйге ул җыр сәнгате генә бәйгесе түгел, гомумән сәнгать дөньясына алып кирип китә торган, ул гомумән рәсем ул һәм дә нәфис сүз ул барысында монда берләштерелгән һәм килгән һәр тамашачы җанына сихәт алып, ял алып, шын татар фольклорын, татар сәнгатенә гашык булып китә торгандыр дип кенә сөенеп, сагынып әлеге бәйгене алабыз. Һәм аннан тыш үзем әлеге конкурсның лауреаты булгачтан да яшьләргә дә ярдәм итәбез. Ни өчен дигәндә, үземнең студиям бар. Үзем студияда кайбер егетләргә, кызларга аранжировкалар, тавыш яздыру өстендә эшлибез һәм аларны үзебезнең эшләребезне тагын бер кат сәхнәдән күзәтү безгә икеләтә рәхәт һәм күңелле.
Шул. Өстәп әйтәсем килә. Менә безнең татар халкының нинди җырлары, көйләре бар, менә онытылып калган. Укытучылар, җитәкчеләр бик тырышып әзерләнәләр бу бәйгегә һәм алар аны шуны таба беләләр. Димәк, бездә әле югалмаган җәүһәрләребез бик күп. Дулкыннар бәйгесе шушы югалган җәүһәрләрне табарга ярдәм итә бүгенге көндә. Һәм җитәкчеләр турында тагын бер сүз өстим. Кайчандыр менә бездә бу бәйгедә катнашучы булган егетләр, кызлар хәзер инде үзләре җитәкче булып, бу бәйгегә үзләренең укучыларын җибәрә. Менә хәзер быел менә шундый гаризалар кабул иттек. Һәм инде быел узачак гала концерт турында да әйтегез әле, ул су кайчан, кайда булачак ул, анда ничек була? Быел гала концерт безнең 16 мартта 16:00-дә башланачак. Моны истә калдыру бик җиңел. Халыклар дуслыгы йортында узачак, безнең инде бу традициягә әверелеп бара. Гала концертта лауреатлар, җиңүчеләрдән тыш безнең эстрада йолдызлары да катнашачак, Алла бирсә. Анда керү бушлай, һәрберегезне шунда көтеп калабыз. Һәм инде бу гала концертны оештыруда безнең зур ярдәм, Рамил апа бик зур ярдәм күрсәтә. Бәлки аның да әйтә сүзләр бардыр гала концерт турында. Әлбәттә, менә гала концерт ул бик зур шундый зур вакыйга, балалар өчен генә түгел, менә безнең жюри әгъзалары өчен дә, жюри өчен дә. Чөнки без үзебез алар белән аралашканда, аларга бәя биргәндә карап утырабыз. Һәрбер бала өчен борчылабыз без. Мәсәлән, безнең жюрида артистларыбыз, шундый танылган халык артистлары Миңгол Галиев, Луара Шакирҗанова алар эшлиләр. Шулай ук менә безнең Мәсәгыйть абый Хәбибуллин, алар бит инде күп менә укучылар үстергән кешеләр, күп шәкертләре аларның шуның хәтле бар индеме. Ләкин менә һәрбер бала өчен шуның хәтле без җан атабыз. Гала концертта әлбәттә инде нәфис сүз остасында, вокал, халык уен коралларында кем яхшы уйный һәм урыннар алган, менә аларны гала концертта күрергә була. Гала концертка чыккач инде башка балалар менә үзләренең күрәләр. Нинди җитешсезлекләре булган икән, мәсәлән, катнашучылар арасында бик күп нәрсәгәдер өйрәнәләр алар, чөнки ахырдан килеп әйтәләр. Менә мин үзем чыгыш ясаганда сайлау алу турларында менә шундый хата ясаган икән, мин хәзер аңладым диләр. Аннары соң безнең гала концертның ничек нәрсәсе, безнең гала элек мәсәлән гран-при ияләре булганнар, шулай шушы Дулкыннар фестивалендә җиңүчеләр дә катнаша бу фестивальдә. Алар менә шушы әлеге яңа катнашучыларны үзләренчә аларга ярдәм итәләр, аларга бик зур ярдәмче булып торалар, бергә җырлыйлар. Әлбәттә безнең андый җырчыларыбыз бар, чөнки менә мәсәлән Марат Фәйрушин әйтеп китәргә кирәк, ул гран-при алган безнең Инҗи Әхмәтҗанова, шулай ук Рафил Җәләлиевлар, Илмира фамилиясын оныттым, алар ирле хатын индеме. Алар бик күп аларны санап бетерлек түгел, аларга бик зур старт бирде бу Дулкыннар фестивале. Гомумән алганда тамашачылар, мәсәлән, бу фестивальне карап, тагын да теләкләре арта, фестивальдә катнашучылар арта, гала концертны карагач инде. Заны шулай үзебезнең Яңа гасыр каналында гел күрсәтәбез, Яшәр Тукталышы программасында. Быел да көтегез, бездән зур репортажлар. Әлбәттә, менә безнең хәзер Шаян ТВ каналы бар. Шаян ТВ каналында да безнең республика күләм менә бу иҗат бәйгесе, Дулкыннар бәйгесе әлбәттә зур урын алачак. Мин исә шунда өстәп әйтим, Дулкыннар бәйгесенең гала концертын Татар-информ сайты онлайн трансляция итәчәк. Журналистларның сорауларына күчәбез. Рәхим итегез, Татар-информ Мөршидә. Татар-информ Мөршидә Кыямова. Рәмилә, бер өлешчә син минем сорауга җавап бирдең дә менә бу Шаян ТВ турында, име? Минем сорау шундый иде, сез әйтеп киттегез, рәсемнәр дә быел күп килде дип, име? Менә бик кызыклы Әлфия Авзалованың портретлары. Әйттегез, ул яшьләр Идел үзәгендәге сайтта урнаштырылган. Аны шул сайттан гына күреп булачакмы? Бәлки менә бу Шаян ТВда репортажларда күрсәтергә мөмкин булачак, или күргәзмәдә эшләнәме менә бу гала концерт вакытында? Әлбәттә, елдагыча күргәзмә булачак, сорагыз өчен бик зур рәхмәт. Күргәзмә булачак. Ул гадәттәгечә халыклар дуслыгы йортының фойесында булачак. Анда җиңүчеләр һәм дә катнашучыларның рәсемнәрен күреп була. Шаян ТВ мәсьәләсендә килгәндә, әлбәттә, инде без зур репортаж эшлибез. Менә шушы җиңүчеләрне рәсем конкурсында, әлбәттә, инде рәсем бәйгесендә аларны әйтеп китәчәкбез, күрсәтәчәкбез һәм рәсемнәрен әлбәттә күрсәтәбез. Рәхмәт. Тагын сорау бар, рәхим итегез. Конкурс «Дулкыннар» пройдет в этом году в 13 раз. Он посвящен памяти Альфии Авзаловой.
Было принято у нас более 1000 заявок из различных районов Татарстана. Гала-концерт, на котором будут известны победители в 4 номинациях, в 4 возрастных группах, пройдет 16 числа в 16:00 в Доме дружбы народов в городе Казани. Каждый год у нас проходит гала-концерт с участием победителей предыдущих конкурсов, обладателей гран-при этого конкурса «Дулканнар». Также участвуют у нас и известные представители татарской эстрады в этом гала-концерте. И каждый год те дети, которые участвуют в гала-концерте, для них это новый старт в их творческой карьере, можно сказать. И те ребятки, которые в этом году по каким-то причинам не заняли призовые места или не попали в гала-концерт, видят своих сверстников на сцене, и для них это тоже становится таким творческим стимулом, чтобы дальше участвовать в этих конкурсах. Главная цель этого конкурса — чтобы дети вместе со своими учителями, наставниками глубже изучали творчество той персоны, которой посвящен этот конкурс. Каждый год мы его посвящаем разным людям, приурочивая это к юбилейной дате. Спасибо. Тагын сұраулар бармы? Муршида. Менә безнең бит инде Казанда, Татарстанда балалар өчен шактый гына күп конкурслар үтә. Ватан да бар әле, йолдызлык бар. Менә шул конкурсларда мин белән кайберләрендә анда акча түләп катнашалар бит инде. Ну, күп кенә конкурсларда акча түләп катнашалар. Менә бу сезнең конкурсның таләпләре ничегрәк? Шул турыда аңлатып китегез әле. Аннары номинацияларга да тукталыйк әле. Төрле номинациялар булган дип беләм бит инде, әйме? Менә кайсы номинацияга күбрәк гаризалар кабул ителә? Бу бәйгедә катнашу бушлай, бары тик сәләтле булырга кирәк һәм бу бәйгедә катнашырга теләкләре дә зурдан булырга кирәк, булу кирәк. Бәйге 4 номинациядән уза. Иң күп гаризалар без Нәфис сүз номинациясенә кабул иттек. Шулай ук рәсемнәр дә әз түгел, рәсемнәрнең дә шул ягы бар. Рәсемнәр безгә почта аша килә. Фотоларны, сканнарны без кабул итмибез, әле аны ерак районнардан безгә почта аша җиткерергә дә кирәк. Ул бит инде рәсемнәрне сез почта аша кабул итәсез. Ул рәсемнәрне бала ясаган икәнен сез ничек дәлилли аласыз? Аны укытучысы яки әти-әнисе ясап бирергә дә мөмкин бит. Ул күренә. Шындырысын әйткәндә ул күренә. Һәм дә инде безнең бит жюри әгъзалары бар. Ул безнең Зөфәр абый, рәсемнәр союзы җитәкчесе. Алар инде рәссамнар союзы җитәкчесе, рәхмәт. Алар инде аны шундук күреп ала. Әле ансы бик зур ни түгел, бик зур хата дип әйтим инде түгел. Күп рәсемнәр бала үзе ясамаган, әндидер фотодан күчереп алган, милли булган, танылган рәссамнар ясалган рәсемнән күчереп алу. Менә ансы ничек дип әйтим? Андый эшләр бәйгедә әзрәк булса, без бик шат идек. Шат булыр идек, чөнки юк, без аны әлбәттә бәялибез, но гадәттә алар урын алмый андый рәсемнәр. Күз аллап ясау кирәк, бит. Фантазияны, креативны эшкә җыеп. Тагын сұраулар бармы, хөрмәтле коллегалар? Әгәр сұраулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт. Моны алыйм әле берсен үзем Бала кабатлап карап буламы? Бер информация өчен, Бер нигә бу можно? Нигә куярга контакты так? Бөтен җиргә куй. А то Әлфия апаның конкурсына катнаштык. Әлфия гран-при, Әлфия апа мотор фотолар төшерәм дип. Бер кайда бер интернетта, бер кайда бу информация юк вообще, то что кем ничәнче елны, ничәнче урын алган дигән. Бер кем белми ди, конкурслар булгачтан диләр.
Қызғаныш, конечно, то, что вообще Сен даже сынчык Оқтанышта да yok. Не зафиксировано это все. На бумажке не зафиксировано. Аны кім өткарды? Аналарға зорландым, конечно. Оқтанышларын оқиын, Оқтанышлар Чигел Бұл районларға енді, простите. Милләтimiz мамсың быйыл? Әйе, алла білсін, бла-бла. Так, bu öbürünü birinci jöyle gidiyoruz. Кызганыч шилдеге. Ne bir atı, hadi rahmet baydınız. Kiliniz bunda. Kil olsun. İki kız arası. Olsun benim mit. Onu yok. Daha kayan kuşaklarga. Nereye kapan düşünmüyorsun mu? Benim ne bileyim kavuş peşka. Anar ki benim WhatsApp'ta zilyasin çireyle benim pameti yok просто. Hatırı yok.